TMTV. Һәрвакыттагыча бөек татар телендә исәнмесез дип эндәшәм сезгә мин Гөлназ Сәфәрова. Менә 2020 елга да аяк бастык. Төкле аягың белән диеп әйтәбез. Һәм шоу-без тапшыруын башлыйбыз. Узган 2019 елның иң кайнар яңалыклары белән сезне мин таныштырырмын. Димәк, башлыйбыз. Рифат Зарипов елның иң кызыклы челленджына старт бирде. Трасса буйлап йөгереп ул яңа сезонга әзерләнүе турында хәбәр итте. Эстафетаны Рамиль Шараповка тапшырды, ә менә Шарапов Винарис Ильегеткә. Тик кызганыч, Винарис бу челленджда катнашмады. Шуның белән әлеге эстафета тукталды. Хәзер артистлар яллардан соң барысы да ябыгачак. Иң мөхиме, челлендждан төшеп калмаска. Шулай ук 2019 елның иң шаккатыргыч яңалыкларының берсе ул Татар радиосының баш мөхәррире, алып баручысы Айваз Садыровның өйләнүе булды. Тормыш иптәше Алинә белән күптән инде мөнәсәбәттә булсалар да, моның турында беркем дә белмәгән. Һәм ниһаять, берничә ай элек Айваз зур адым ясады. Ул гаилә корып җибәрде. Айвазга да, аның гаиләсенә дә бары тик бәхет теләп, шоу-без тапшыруын алга таба дәвам итәбез. Җырчылар бер-бер артлы бизнесларын булдыра башлады. Бу беркем өчен дә сер түгел. 2019 ел да бизнесменнар өчен уңышлы ел булды диеп әйтә алабыз. Салават Минниханов, мәсәлән, балалар өчен журнал чыгара башлады. Ә менә Әнвәр Нургалиев үзе өчен түгел, ә тормыш иптәшенә диеп пекарня ачып бирде. Ул пекарняда Әнвәрнең хатыны уйлап чыгарган рецептлар буенча бик тәмле икмәк пешерәләр икән. Бизнес диеп җырлавыгызны онытмагыз, коллегалар. Узган ел гаилә, балалар белән бәйле яңалыкларга бай булды. Болар хакында тулырак. Гүзәл Уразова һәм Илдар Хәкимов күп балалы гаилә таныклыгы алды. Баксаң, мондый документлы гаиләләргә дәүләт тарафыннан бик күп льготалар каралган икән. Бу исемлектә татар эстрадасыннан Бахлар, Ләйсән Гыймаев белән Булат Бәйрәмов, Айрат Ильясов гаиләсе һәм Ландыш Нигъмәтҗанова да керә әле. Шулай булгач, алга иптәшләр, бала табырга. Татар эстрадасының иң романтик җырчысы узган ел әти булды. Илназ Сафиуллинның хәзер тормыш иптәше генә түгел, ә кечкенә генә нәни кызы да бар. Балага Алилә дип исем бирделәр. Бер яше дә тулмаган Алиләнең хәтта Instagram аккаунтын да булдырганнар. Шулай булгач, кереп языла аласыз. Ә без алга таба дәвам итәбез. Җырчы Илдар Әхмәтов өчен дә 2019 ел сюрпризлы ел булган. Илдар өченче тапкыр әти булды. Дөресен генә әйткәндә, бу яңалыкны инде бөтен кеше дә белеп бетерде. Ә иң беренчеләрдән булып әлеге яңалык нәкъ менә шоу-биз тапшыруында яңгырады. Димәк, Әхмәтовлар гаиләсе дә хәзер күп балалы гаиләләр исемлегендә. Нәрсә дип әйтик? Котлыйбыз! ТМТВ телеканалы да артта калмады. Бу сезонда балалар өчен өр-яңа тапшыру барлыкка килде. Балалы солянка хит-парадын барыгыз да карап өлгергәнсездер инде. Зәлия Зиннурова, Ләйлә Таишева һәм Рамил Шарапов кечкенә йолдызларны барлый. Балаларыгызның клиплары булса, аларны телеэкраннардан күрсәтергә телисез икән, рәхим итегез, үзегезнең хатларыгызны, клипларыгызны һәм тәкъдимнәрегезне шушы адреска юллагыз. 2019 елның иң шау-шулы яңалыгы булып Татар җыры 2019 юбилей чыгарылышы табылды. 20 еллык юбилейны үткәрүче әлеге фестиваль 21 декабрь көнне Пирамида концертлар залында шаулап һәм зурлап үтте. 20 еллыкны иң популяр җырчылары иң популяр хитларын башкарды. Шоу-биз тапшыруында сез әлеге мәртәбәле тамашадан махсус репортаж да карый аласыз. Бәйрәм булгач, Казан Яңа ел концертлары белән гөрләде. Сәлам, дуслар! Мин Назлы Гөлсөнгатова, сез шоу Без тапшыруын карыйсыз. Күрәсезме, мин бүген нинди костюмда? Ә җырчылар тагын да матуррак һәм алар бүген маскарад костюмнарында чын мәгънәсендә карнавалга әзерләнеп килделәр. Татарча солянка Уникс концертлар залында. Минем миссиям бүген әлеге концертның иң кызык мизгелләрен объективка эләктерергә. Киттек! Исәнме, Казан! Видео сезне барчагызны да традицион Яңа ел солянкасында күрүебезгә бик шатбыз. Әйдәгез, тагын бер тапкыр көчле итеп алкышлыйбыз! Ниһаять, халыкның алкышлары арткач, күбәйгәч, миңа да сөйләргә вакыт җитте. Иптәшләр, җәмәгать, кадерле тамашачылар, без 2019 елны шушындый матур, күркәм концерт белән ябачакбыз. Ләкин әле ябу турында сөйләргә миңа калса иртәрәк, без әле концертны башлыйбыз гына. Ленар, хәерле кичләр. Киләчәк яңа еллар белән сине. Рәхмәт, сине дә яңа ел белән. Әйт әле, менә монда яңа гына нәрсә булды? Безнең әлеге э, фотозонада инде артистларыбыз, э, сәхнәдә чыгыш ясаячак артистларыбыз чыгып, матур итеп инде э, әңгәмә кордык алар белән һәм алар белән фотога төште безнең инде тамашачыларыбыз. Бүген бит бездә карнавал. Әйт әле, кая синең маскарадный костюмың? Өйдә калган кызганычка каршы, ләкин минем иң мөһиме мимика яхшы. Шуңа күрә мин барлык җанварларны, җәнлекләрне дә уйный алам. Акча җитмәде дип әйтмиме? Ә, Яңа ел төнендә эшләргә ризамы син? Әлбәттә, риза. Акча дигәннән, инде акча беркайчан да комачауламый. Акча һәрвакытта да кирәк. Ә, Шулай ук әле яңа елда гына түгел, яңа елдан соң да кирәк бит әле ул. Эшләмичә булмый, Назлыгөл. Но ә, якын кешең сораса, бушка эшләргә ризамы? Әгәр дә бик якын кеше булса, ә, бик бик аз гына суммага эшләргә риза. Алайса мин сине 31 декабрь үзебезнең өебезгә чакырам, ярыймы? Кем булып килим соң? Кыш бабаймы, кар кызымы? Икесен дә башкарасың, алмаштырып торасың. Яхшы. Риза? Сөйләштек. Карагыз, мин монда кемне эләктердем? Зөлфирә. Сәлам, сәлам. Менә карагыз, Зөлфирә имә менә чын хатын-кыз. Практичный хатын-кыз дип әйтәм, чөнки менә маскарад костюм алып тормаган, тоткан да туй күлмәген кигән. Конечно. Нигә тагын бер кат э, растрачиваться итәргә акчага? Алмаз бирмиме? Бирә. Аллаһка шөкер. Нәрсә бирә? Бөтен әйберне бирә Аллаһка шөкер. Ә, Әйдә менә бу туй күлмәге турында ничә сумга алдың син моны? Кыйбат булды. Потому что, э, чөнки, дип әйтим инде. Чөнки без аны э, мондый гына кибеттән түгел, теге минем үзем алып йөри торган кибеттән түгел, ә икенче брендовый люксовый кибеттән барып алдык. Ну, 50 меңнән кыйбатракмы? 50 меңнән кыйбатрак түгел. 50 мең, ә юк, 50 меңнән кыйбат, но алар 100 меңнән кыйбатмы? 100 меңнән кыйбат түгел, 50 меңнән кыйбат. 60 мең. Почти. Ну менә, инде белдек. Зур скидка белән ясадылар аны, чөнки алар минем дус теге таныш кызларым. Мин аларга ел саен бер 3-4 невеста алып киләм. Чөнки алар чыннан да бик яхшы кибет. Ә, Кара әле, менә син кияүгә чыкканчы, ә, Алмаз да өйләнгәнче инде без аның белән аралашкан идек. Ул әйтте, мин өйләнгәннән соң тормыш иптәшемә булышачакмын, идән юачакмын диде. Идән юамы Алмаз өйдә? Әгәр дә Та-да-дам. Юк, та-та-дам түгел. Э, Алмаз безнең авылга кайткан көнне үк теге э, безнең авыр вакытлар булды. Без бүтән эшләрне эшләп йөргәндә Алмаз менә минем күз алдында идән юып йөрде миңа булышып. Без бергәләшеп идән юдык. Аның бер нәрсәсе юк, минем үз әтием дә идән юа иде. Ул бер баштан, син бер баштан. Әйе. Юк инде бергә бергәләшеп ул бер яктан, мин икенче яктан. Э, Син беренче хатын, ул икенче хатын. Юк. Икебез дә беренче хатын җавабыз. Яра, соңгы сорау, бер-берегезгә яратып ничек дип эндәшәсез? Ул миңа бәбием ди, минеке ди, матурым дип, матурым, матурым. Мин аңа яратканым диям инде. Булды, рәхмәт. Рәхмәт. Барыгызны да киләсе яңа еллар белән котлыйбыз. Исәнлек, саулык, тазалык, саулыкта яшәп, мул тормышта яшәргә язсын барыгызга да. Рамилгә кире баш киемен кайтарабыз. Куясың. Килешәм миңа. Ну, ярый инде, асты куясың аның, тулаем костюмы кая? Асты юк, бусы гына. Нәрсә таптым, шуны кидем дигән. Әйе, нәрсә таптык, шуны кидек инде. А, кара, бала чакта сине нинди костюмга кидерәләр иде? Нинди персонаж була идең? Бала чакта төрлечә инде, бүре булып та кем хәтерләп тә бетермим инде. Юк, минем күз алдыма аю килеп баса сине күргәч. Аю булып та киенгән бар иде бугай инде. Ә улларыгызны ничек киендерәсез? Алар Садикка, садикка, утренникларга. Хәтерләмим дә мин хәзер күргән дә юк балаларны бик. Хатын, бөтенесен хатын эшли диген. Хатын киендереп җибәрә инде. Мин акча бирәм. Шулайрак инде. Шулайрак, ник бирмисең мени? Юк, менә зур малай быел кем булып киенгәнен точно хәтерләмим. Нәрсәдер эзләдек инде без. Хәтерләп бетермим. Әйдә, э, яңа елга теләкләр синнән тамашачыларга. Тамашачыларга бары тик изге теләкләр инде. Яңа елда барсы да әйбәт булсын диясе килә. Яңа елда яңача барлык теләкләр чынга ашсын. Яңа елга бар минем олы изге теләгем, саклап яшәвең кадерле язмышымның бүләген. Яңа елга бар минем олы изге теләгем, саклап яшәвең кадерле язмышымның бүләген. Монда бер бик авыр мәсьәлә бар. Менә хәзер берсе янына килсәң, икенчесе үпкәли, име? Аннан соң икенчесе янына килсәң, өченчесе үпкәли. Шуңа күрә әйдә, узып китәбез, име? И әкренләп кенә берәр-берәр тотачакбыз. Алмаз Мирзаянов безнең каршыбызда. Алмаз, привет. Мин сине котлыйм беренчедән. Бик зур рәхмәт. Әле шулай ир статусында без синең белән беренче мәртәбә күрешәбез. Ну ничек соң, ничек менә өйләнгән кеше? Менә менә шушы э, балдакны бетерәм бу якка бер 10 тапкыр бетерәм, бу якка бер 10 тапкыр бетерәм дә Карап куям да шаккатам инде, мин әйтәм, ай-яй-яй, миңа да мондый көннәр килер икән дип. Аллага шөкер, шатланам, сөенәм, э, үз тиң ярымны таптым. Ну, ниһаять, өйдә нормаль, тәмле ризык ашый башладыңмы? Мин э, үзем дә бик әйбәт пешерәдер идем, нормально гына яшәп киләдер идем моңа кадәр дә. Хәзер э, Ачлы-туклы йөргәнсеңдер әле. Йоклаганда, йоклаганда салкын түгел, шунысы бар. Ачлы-туклы йөргәнем булмады, Аллага шөкер. Тагын нинди плюслары бар өйләнүнең? Э, мине ниндидер э, югары үрләргә этәреп торучы, миңа ышанучы һәм инде әлбәттә син молодец дип торган кеше бар янәшәмдә. Һәм инде бергәләп шушы үрләрне э, менәрбез дигән өметтә калам. Менә шул ышанган, сине яраткан кеше Кыш бабайдан нәрсә сорады? Кыш бабайдан әйбәт ир сораган булгандыр инде ул. Шуңа күрә дә бу бүләк килеп җиткәндер дип уйлыйм. Мин бик әйбәт ир булырга тырышырмын һәм аның елмаюы өчен шатлыклы елмаюы йөзендә булсын дип яшәргә тырышам. Ах, ничек әйтте. Рәхмәт. Илназ, хәерле кичләр. Сезгә дә шулай ук рәхмәт. Бәйрәм белән. Сезнең дә якынлашып килүче яңа еллар белән. Рәхмәт бик зур. Яңа ел синең өчен бәйрәмме? Э, яңа ел күпчелек артистлар өчен э, ул эш көннәре, ләкин шулай да мин һәрвакыт кечкенә чактан ук әлеге көнне бәйрәм дип кабул итәм. Менә кечкенә чак дидең, кечкенә вакытта сине утренникларга ничек киендерәләр иде? Ой. Э, ул вакытта безнең менә бәләкәй чакта э, бүгенге кебек шундый костюмнар, андый теге төрле атрибутлар юк иде. Шуңа күрә э, әбиләр, әниләр, алар үзләре тегәләр иде балаларына, оныкларына шундый костюмнар. Мин хәтерлим, Һәр утренникта бит инде кара шорты, ак күлмәк, берәр галстукмы, менә э, шулай бара идек. Ә инде Яңа елга килгәндә мин хәтерлим, берсендә шундый борчак формасында булган э, шундый петрушка э, өстә шундый конус образында шундый баш баш киеме. Баш киеме һәм Петрушка дигән образда мин чыккан идем бер мәртәбә. Яра, элеккеге образларыңны искә алдык. Бүген ник син маскарад костюмында түгел? Бүген мин э, нәкъ джентльмен образында диген. Мин шундый джентльмен, э, беләсезме, ул бик кызык булды. Э, хәзер әйттеләр дә, маскарад, яңа ел тегесен соң әйтәм, нәрсә эшләргә инде хәзер тагын? Ни, хатын Айгөл әйтә инде. Кайгырма, говорит, туйдан калган костюмыңны киеп бар, диде. Бу иң, иң яхшы костюм була, әйеме? Ә, әйе, нәкъ шулай. Ә, шулай да минем бу костюмнан әле сәхнәгә чыккан юк иде. Шуңа күрә мин аны нәкъ менә яңа елына, яңа елга туры китердем. Костюмның, димәк, бүген дебюты булачак. Карарсыз. Шулай. Һәм Гөлназ Сафарова әйтеп тора, әлбәттә, тагын монда ниндидер яңа ел төсмерләре өстибез. Шулай. Миңа калса, бу шәхес нинди генә маскарад костюмыннан булмасын, аны һәрвакытта таныячаклар. Ул Гөлназ Сәфәрова. Гөлназ, сәлам. Сәлам, сәлам, исәнмесез. Гөлназ, син бүген нинди образда? Син бүген шундый леди? Бу леди гына түгел, гади күлмәк кидем инде дип әйтегенме? Һәм менә яңа ел төсмере өстәр өчен менә шундый маска әзерләп куйдым, шундый битлек һәм мин аны киеп чыгачакмын. Һәм шулай ук без бит инде өч алып баручы булабыз. Ә, Аларның да үзләренең образлары бар. Айрат Ильясов бүген безнең куян булачак. Зур, йомшак куян. Кем, кем куян итеп билгеләде аны? Мин. Ә Айваз Садыров ул э, киләчәк елның э, символы тычкан булачак. Кечкенә генә тычкан. Гөлназ, ә менә бала чакта сине нинди костюмнарга киендерәләр иде? Бала чакта мин һәрвакытны кар кызы була идем. Хәтерлим, менә сандаликларымны үземнең һәрвакытны гольф кидертә әдриләр. Менә гольф, гольф иде ул. Именно ак колготки түгел ул ни өчендер. Һәм әле ул еллардан да бит Назлыгөл, безнең елларда күлмәкләр дә юк иде, андый кыйммәтле, кыйммәтле матур күлмәкләр, име. Әни марля алып кайтып, аны тегүчегә алып барып, тегүче менә шундый бал-бал итәкле, шундый матур күлмәк тегеп биргән иде. Ул бит ялтырамый да, нитми дә, күз алдына китерәсеңме, марля, име. Аңа алда конфетти бар иде элек ялтыр-елтыр. Аны клейга ябыштырдык ул конфеттины монда, монда, монда. Э, карт, монда мишуралар белән бизәдек ул күлмәкне. Картоннан кисеп, башка менә мондый теге таҗ ясадык. Э, берәр берәр ай тегелдеме әллә бу костюм? Моны моны беләсең, монда гай, бөтен гаилә эшләде. Монда мин дә, сеңлем дә йөри, әти, әни, бөтенесе. Ул э, монда анда монда беләсең теге штамп пружинасы әле монда, әйме? Ул ул өстән аның тукыма белән уратылып алынган. Монда ялтыравыклар сибелгән. Ул минем Иң истә калган күлмәкләремнең берсе һәм менә бөтен күлмәкләрем арасыннан, әгәр дә син миңа әйтсәң, менә туганнан башлап, менә хәзергә хәтле иң матур күлмәгең дип, иң истә калган һәм миңа эмоцияләр бүләк иткән күлмәк, ул менә шул күлмәк. Эльмира, мин синең турында бик уңган хуҗабикә дип ишеттем. Менә әйт әле, Яңа ел төнендә һәрбер уңган хуҗабикәнең өстәлендә нәрсә булырга тиеш? Э, өстәлендә? Мандарин. Э, тиз җайлы саттың алдың. Мин инде э, яңа елда пельменнәр ясыйм. Э, пельмен, зимний салатлар, оливьелар обязательно өстәлдә бар. Бер 6-7 вид салат ясыйм мин. Гел ел саен. Аның аннары ашаучылары гына булмый аның. Бөтен кунакларны чакырам да, шулар ашап бетерәләр аннары. Бик әйбәт. Ә менә э, кунаклар дигәннән, сез ничә кеше гадәттә Яңа елны каршы аласыз? Э, э, аңламадым. Яңа елны гадәттә ничек каршы аласыз? Кемнәр белән? Өйдә, гаилә белән, балалар белән. Һәм син шушы дүрт кеше өчен алты салат ясыйсыңмы? Юк, обычно миндә кунаклар җыела, туганнарым, дусларым безгә киләләр. Ә менә ничек уйлыйсың, яңа ел төнендә хыяллар тормышка ашсын өчен нишләргә кирәк? Нинди шундый серле бер рецепт? И кем белгән инде, Ходайдан сорарга кирәк. Бары тик Ходай гына э, яза, кемнең ничек яшәгәнен. Менә э, киләсе елга да барыгызга да исәнлек телим. Исәнлек булса, бөтен әйбер дә була туганнар. Исән сау булыгыз, бай булыгыз, озын гомерле булыгыз яңа еллар белән. Рәдиф яисә Рәдиф Зариповмы? Ничек булды инде? Рәдиф. Зарипов түгел. Зарипов кая? Зарипов тоже бар. Рәдиф Зарипов тулысынча Рәдиф Зарипов, ә болай э, сәхнәдә инде псевдоним Рәдиф. Ә, Рәдиф, әйт әле, менә син Уфа белән Казан арасында йөрисең, быел Яңа елны кая каршы алачаксың? Ну, әлбәттә, э, өйдә инде, гаилә белән, балалар белән. Туган ягыңда, димәк. Әйе. Ә, әйт әле, менә үзен но, ә, ел буе начар тоткан кешегә Кыш бабай нәрсә бүләк итә? Ел буе начар тоткан кешегә? Ансын әйтә алмыйм инде. Бер дә әйтә, әйтә алмыйм. Э, бәлки сез беләсездер. Юк, мин белмим, шуңа синнән сорыйм. Ә менә Кыш бабайны күрсәң нишләячәксең? Кыш бабайны күрсәм, ну, бәләкәй чакта инде без элек бәләкәй чакта Кыш бабайдан нидер көтә торган идек инде. Хәзер инде э, Теге олыгайгач бит инде уже Кыш бабайдан әллә нәрсә көтмибез. Шуңа күрә, ну, балалар өчен куанабыз. Шунысы, шунысы шатлыклы. Э, һәм дә инде э, барчасына да шундый теләгем. Э, бу тормышның кадерен белеп, яратып һәм яратылып кына яшәргә насыйп итсен барчабызга да. Исәнлектә, саулыкта узсын гомерләребез дип әйтәсе килә. Әйдә Яңа ел турында сөйләшик әле. Яратасыңмы Яңа ел бәйрәмен? Кем яратмый инде? Яңа елны э, теге ул бала чак белән бәйле ниндидер могҗиза булыр кебек, шуңа күрә бик яратабыз, көтеп алабыз. Хәзер инде үзебез олыгайгач, инде балаларыбыз бар бит инде, кызыбыз үсеп килә. Э, кызыбызга нинди дә булса бәйрәм ясыйсы килә инде. Менә шуның белән Яңа ел Шуның белән истәлекле дә инде. Истәлекле, шуның белән Яңа ел матур бәйрәм булып тора инде. Бездә бит бүген бал маскарад. Әм, күрәм, син дә шулай матур гына киенгәнсең. Синең әле маскаң да бар иде каядыр. Аһа. Ә менә кара, урамда әгәр дә сине тануларын теләмәсәң, нәрсә киергә кирәк? Әйдә, синнән лайфхак. Ә мин капюшон киям дә шулай йөрим или или күзлек кияргә мөмкин. Ә болай мин элегрәк бизәнмәсәм танымыйлар, хәзер таный башладылар. Бизәнмичә чыксаң, әле ныграк та таныйлар. Ә син менә өеңдәге Кыш бабайдан нәрсә сорадың быел? Өемдәге Кыш бабайданмы? Әле сорамаганмын, менә уйлармын әле. Менә монда кайдыр йөри иде ул шулай. Телисеңме, мин синең өчен әйтәм. Нәрсә телисең, әйдә. Мин монда ишеткән идем, гримеркада менә чәчкә шуны-шуны тели дип. Барыбыз да исән-сау булыйк. Иң Юк, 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 син үз кыш бабаеңнан сора иде. Ә мин хәзер Иреккә барып әйтәм. Мин менә яңа гына ишетеп тордым дим. Чәчкә автомобиль тели дим. Ә. Ну, автомобиль шәп булыр иде, конечно. Нинди, нинди? Әйдә, маркасын әйт, төсен әйт. Э. Бераз зур име, кроссовер? Юк, артык зур кирәк түгел. Э, костюмнарым сыйса, чемоданым сыйса, көндәлек әйберләрем сыйса, бөтенебез бергә утырып йөрерлек булса, шул җиткән. Машинаң булса, көн саен иреңне эшкә йөртәчәксеңме? Корпоративларга, концертларга? Юк, ул үзе йөри, мин үзем йөрер идем. Яра, киттем хә, Ирек белән сөйләшеп киләм, ярыймы? Ярар, сөйләштек. Кара, ә менә син үзең Кыш бабайның юк икәнен кайдан ничек белдең? Мин Кыш бабайның юк икәнен э, хәзер дә белмим. Һәм инде мин аңа ышанам. Ул миңа һәр елны бүләкләр алып килә. Мәсәлән, нәрсә алып килгәне бар? Э, төрле әйберләр инде, носки белән трусик, как всегда. Кара, менә синең Кыш бабаең бар дисең бит, бүләк алып килә. Әйдә, мин дә ярыймы синең Кыш бабаеңнан берәр бүләк сорыйм әле, алып килер микән? Юк, сиңа алып килмәячәк ул Назгөл. Безнең гаиләгә генә алып килә бит ул. Ә үзе начар тоткан кешегә, ел буе начар тоткан кешегә нәрсә алып килә? Ел буе начар тоткан э, кешегә ул яңадан хат яза. Нинди хат яза? Икенче елга шушы сораган әйбереңне алып килермен, үзеңне быел начар тоттың, дип әйтә. Илләр елда үзен начар тота бугай, чөнки яхшы тоткан кешегә носки бүләк итмиләр инде. Юк, ул бик кирәкле әйбер бит, Назлыгөл, мужик кешегә тем более кирәкле әйбер, алай түгел. Ә, Илдар, Яңа елга нинди әкият персонажы булып киендерәләр иде балачакта? Балачакта мин аю буладыр идем гел. Безнең э, маска бар, шундый теге маска була бит, битлек, битлек. Шундый аю маскасын киеп чыгадыр идек. Ә балаларыгызны ничек киендерәсез? Балаларны төрлечә, э, Кыш бабай теге булып та киендерәбез. Инде э, маскалар алып та киендерәбез, куян булып та киендергән бар, кечкенә малайны инде балалар бакчасында. Менә шул. Менә яңа гына сәхнәдән Татарстанның атказанган артисты Иркә төште. Тоттып алдым дисәм дә була, чөнки йөгерә ашыга каядыр. Иркә, ничек хәлләр? Безнең хәлләребез Аллага шөкер, э, бәйрәмнәрчә. Әйе, әлбәттә, бик дөрес э, уйлыйсыз. Урак өсте, йөгерәбез дальше башка концертларга, э, халыкның күңелен күрергә. Инде тамашачыларыбыз күреп тора, Иркә үзе генә түгел, гадәттәгечә үзенең командасы белән, ә, бәйрәм төркеме белән, шулай бит, бәйрәм коллективы белән. Дөрес әйттемме мин? Бик дөрес әйтәсең. Ә, Яңа еллар якынлаша. Ничек үткәрергә җыенасыз? Ә, Яңа ел, әлбәттә, инде ул гаилә бәйрәме дип әйтәләр. Э, Мин ул бәйрәмгә теге бик әллә ни исем китмәсә дә, ә, менә минем менә шул ялтыравыклы костюмым кебек өйдә безнең бик зур гына чыршы, шулай ялтырап тора. Балаларым бар, э, Алар өчен инде э, гаиләдә рәхәтләнеп э, бәйрәмне үткәрәчәкбез һәм егетләр дә ул көнгә э, специально эш алмадык. Һәрберебезнең гаиләсе бар, балалары бар. Һәр без инде уйлаштык та ул көнгә бик күп акчалар тәкъдим итсәләр дә, бер кая да бармаска булдык. Гаилә, балалар, минемчә, беренче урында. Сез бит әле беренче ел гына бергә эшлисез. Ә, бүләкләр бирешәчәксезме? Уйладыгызмы инде бу турыда? Ә? Әйе, хәзер тагын бер безнең бик зур гына бәйрәмгә барып җырлап киләсе бар. Ә, һәм аннан соң инде без бергәләп э, кечкенә генә корпоратив э, барып килергә дип уйладык. Әз генә йомгаклау э, быелга эшләрне дип әйтим. Бүләкләр, әйе, мин әзерләдем, белмим, балалар әзерләгәнме, юкмы? Егетләр, намек понятен, әйме? Бәйрәмнәр белән сезне чын күңелдән котлыйм. Рәхмәт. Бик зур рәхмәт, бик зур рәхмәт. 2020 ел уңышлы булсын. Иң истә калган яңа ел Бала чагымда без бит инде елкаларны э, бизидер идек теге кәгазьдән кисеп, энҗе бөртекләре ясап, теге тәрәзәгә төшә бит инде салкында. Шундый энҗе бөртекләре ясап, кәгазьдән кисеп, шуны җеп белән элеп куядыр идек. Элек бит елка уенчыклары юк иде без үскәндә. Шунда беренче мәртәбә ничәнче Авылда укыйдыр име әле, безнең авылда 4 еллык мәктәп инде ул. Шунда иң беренче безнең менә Кыш бабаебыз килеп безгә бер пряник, бер кәнфит бирде. Безнең өчен ул кош тоткан шикелле әллә нинди зур нәрсә булып тоелды ул вакытта. Мин бит инде сугыштан соңгы бала. Теге авыр елларда илнең теге восстанавливаться иткән вакытындагы вакытта бит инде минем балачак туры килде. Сугыштан соң теге яңару, төзекләндерү илне менә шул вакытка туры килде бит инде. Шуңа күрә менә шушы бер пряник белән бер конфет минем гомеремдә искә калды. Хәзер дә бик яратып ашыйсыздыр әле. Мин гомумән эпи ашыйм. 6 километр без Йомакай дигән авылга йөреп укыйдыр идек, Котлыярдан, безнең авылдан. 6 километр укыганнан соң кайтабыз. Көненә 12 километр була, улаймы? Шуңа нык булып үскәнмен мин. Менә Хәмдә апа хәзер йөрим йөрим дип әйттегез дә, дачагыз кыш көне нишли, барып карыйсызмы сез аны? Карап, карап, күз төшереп кенә китәм, чөнки буран булса анда эз салмыйбыз. Ана кире әнә булса, гомумән көз көне үзебез кайткач эз салмыйбыз. Теге эз салсаң, кеше керүе бар, бакча бит инде ул. Шуңа күрә бакчамны бик яратам. Мин бит бигрәк каты авыл кешесе. Ана шушында барып казынып торсам, миңа иң матур ял инде ул минем өчен. Хәмдүнә апа, рәхмәт шушы кызыклы әңгәмә өчен. Әйдәгез, яңа елга теләкләр дә телик әле. Менә монда карап, тамашачыларга. Эй, яңа ел теләкләре тамашачыларыма гомер буе рәхмәтлемен. Исән-сау гына яшәсеннәр. Алар яшәсә, мин яшим. Бәгырькәйләрем, исән-сау булыгыз, авыртмагыз, рәхәт яшәң, бай яшәгез. Бирешмәскә, минем шикелле стой смирно солдат булып яшәргә кирәк. Ләйсән, син бүген шундый матур безнең татар халкының милли костюмында. Бу нәрсәне аңлата? Рәхмәт. Менә бу инде бүген бит инде безнең карнавал стилендә бара. Шуңа күрә карнавалга татар кызы килгән дип уйласыннар дип, менә шушындый костюмнан э, чыгарга булдым. Беренчедән, ә инде икенчедән җырым да шундый дәртле, шундый татар теге татарча бию көе белән. Һәм белүемчә, син бүген өздереп-өздереп әле бииячәксең дә. Өздереп дип әйтә алмыйм, чөнки бит әле җырларга да кирәк. Ну, әзрәк теге биючеләр белән хәрәкәтләр ясарга иде. Бер төслерәк иттереп. Ну, бүген яңа ел кәеф алып килгәнсең, күрәм, син шундый теге елмаеп кына торасың. Әйдә, яңа ел турында да сөйләшик әле. Ә, Күз алдыңа китер. Әгәр дә бөтен артистларга бер төрле бүләк ясарга кирәк булса, нәрсә бүләк итәчәкбез? Минме? Минме бүләк итәм? Ну, гомумән диеп алыйк. Бюджет чикле түгел. Нәрсә бүләк итәргә була? Реклама ясасам буламы? Юк. Ну, реклама ясамасам, мин әйтә алмыйм. Син маркасын әйтмә. Ә, ярар. Безнең үзебезнең интернет кибетебез бар. Э, шушы кибеттән бөтен җырчыга да футболкалар, свитшотлар бүләк итәр идем. Бөтенесен киендерергә кирәк дисең инде, димәк. Гаиләләр белән бер стильдә. Ә сез э, Яңа елны гаиләгез белән каршы алачаксыз, кая булачаксыз? Өйдә булачакбыз. Бер дә теге оригинальный булмыйбыз. Ну, ә нинди оригиналь ризык әзерлисең алайса? Э, оригиналь дә э, түгелдер инде ул, чөнки казны инде һәр гаилә пешерәдер дип уйлыйм. Каз. Кызларым инде заказ биреп куйдылар Цезарь салатына, греческий салатка. Һәм шулай ук теге баналь салатлар инде анда кышкы салат, э, под шубой не инде. Ләйсән дәвам итмәсәң дә була, мин аңладым, 31 көнне син плитә каршына басачаксың да, сәгать 12-гә кадәр шунда торачаксың. Аңарчы әле 30-на хәтле эшлим. Аннан соң 31 көнне һәм плитә каршына кайтып авасың. Әйе. Рәхмәт яңа еллар белән. Рәхмәт син дә. Бүгенге дресс-кодны 100% үтәүчеләр менә ул Рәзил Камалов һәм Рәфинә Гыниуллина. Иптәшләр, әйтегез әле, яңа елны кайда, ничек хәл итәсен, кайсыгыз әйтә? Рәфинә сөйлә. Рәзил сөйлә. Нинди сорау әле ул? Яңа елны ничек үткәрәсен кайсыгыз хәл итә? Алла бирса, өйдә үткәрергә. Чөнки минем Башкортстаннан әнием дә килде, әле балалар белән ул утыра, шуңа бергәләп, күмәкләшеп, җыелып, өйдә үткәрергә дигән хыяллар бар. Аңладык. Рәзил, Рәзил хәл итә. Ә кем яңа ел өстәлен әзерли? Бергәләп әзерләрбез дип уйлап торабыз. Без инде каз пешерәчәкбез. Елдагыча традициябезне бозмабыз дип уйлыйбыз быел да. Ә кем беренче минем ашыйсым килә башлады ди? Без Рәзил беренчерәк ачыга башлый бугай безнең. Тәмле исләр чыгуга, хуш исләр чыгуга өйдә аның инде ашсы килә башлый. Ә кайсыгыз өйдә кыйбатрак бүләк ала? Нишлибез дисең? Кайсыгыз өйдә кыйбатлырак бүләк ала? Төрлечә була. Кайвакыт. Без яңа елны көтеп тормыйбыз, теге алдан биреп куябыз, я шулай да туры килеп куя. Мысы яңа елдан кыйммәтлерәк әз генә булса, мысы яңа ел эчендә дип куябыз. Әйдәгез, менә күз алдына китерегез, бүген 31 декабрь, әйме? Әйдә бер-берегезгә теләкләр әйтегез. Әйдә, Рәсил, син башла. Рәфинәгәме? Әйе. Рәфинә, шундый булып кал, шундый ук тәмле ризыклар белән мине сөендереп тор. Яхшы әни булуыңнан туктама, балалар белән бергә матур итеп яшәргә язсын, тазалыкта, саулыкта. Ох, рәхмәт, Рәзил. Менә шулай э, хатыныңны гел мактап тор. Э, безнең гаиләбез бөтен гаиләләр өчен дә үрнәк булырдай булсын. Амин. Шулай булсын. Котлыйбыз сезне яңа еллар белән. Рәхмәт сезгә. Айрат, нигә сине бүген куян иттеләр? Син бит куянга ошамагансың, син Кыш бабайга ошагансың. Мин дөресен генә әйткәндә, алар башта мине фил дип чыгармакчылар иде, димә. Ләкин фил костюмы юк иде. Менә бу тычкан, ләкин ул э, э, чын бар. Юк, Гөлназ Сафарова миңа тычкан диеп бүре костюмын биргән, ләкин миндә бүре костюмы да тычкан костюмы булып килеп чыкты. Юк, карагыз, Гөлназ Сафарова бүген кар кызы, ә кайсыгыз Кыш бабайсың алайса? Байбулат. Бөтен артистларга, бөтен артистларга бер бүләк ясап булса, нәрсә бүләк итер идегез? Акча. Телевизордан алып ташларыйк. Җыр. Быел нәрсә белән истә калды? Җыр бүләк итәбез артистларга. Әйдә җыр бүләк итик әле. Менә Гөлназ язган җыр бик матур була. Гөлназ, давай җырла. Яңа ел, яңа ел, безне бик ярата. Ул безгә яңа ел бүләген тарата. Менә дә Кыш бабай дип кенә өстәп куерсыз, яме? Гөлназ Сәфәровадан миңа яңа елга өстеңдә булган берәр әйберне бүләк ит дигәч, мин күлмәк турында уйлаган идем, әлбәттә. Ну, маска да ярыйсы гына. Әйдәгез алга таба репортажны дәвам итик. Гөлназ, миңа монда яңа гына бер әйбер әйттеләр. Ә, син менә шушында бер кешегә, бер егеткә ошыйсың икән. Кемгә микән? Ничек уйлыйсың? Менә мондагы җырчы егетләр, бик күп бит инде артистлар, бик күп хезмәткәрләр бик күп. Нинди вариантлар бар? Мин әле монда килгәч бөтенесен дә күреп бетермәдем, белмим. Сер итеп кенә әйтимме? Син безнең операторга ошыйсың. Шулаймыни? Ә сиңа кем ошый? Нинди егетләр ошый сиңа? Миңа төрлеләр ошый менә. Фәкать менә шундый егет, менә шундый егет ошый дип әйтә алмыйм. Миңа бүген менә шундый егет ошарга мөмкин. Иртәгә аның теге Иртә белән торгач башка егет ошарга мөмкин. Әйе, ну э, ниндидер менә төгәл генә менә шундый егет ошый дип әйтә алмыйм. Менә шундый кара, мулатка кызларга киресенчә ошый шундый сары чәчле егетләр, зәңгәр күзле, ак тәнле сиңа килгәндә ничек? Юк, мин караларны яратам. Тәне дә кара булсын, э, күзләре дә кара булсын, чәче дә кара булсын. Ә нинди егетләр ошамый сиңа? Менә нәрсә гайрәтеңне чигерә? Саран егетләр. Гөлназ Асаева ышанмый, ләкин мин беләм, ул бит сиңа ошый. Шулаймы? Менә көттек, көттек һәм ниһаять Татарстанның халык артисты Гүзәл Уразова белән дә э, күрешеп аралашу насыйп булды. Хәерле кич, Гүзәл. Хәерле кичләр, ничек хәлләрегез? Бик яхшы. Сезнеке ничек? Көттерәсе килмәгән и, чөнки без концерттан киләбез, шуңа күрә шулай. Бүген бик шатмын сезне күрергә. Без шулай ук, Гүзәл, бүген бит инде безнең яңа ел солянкасы, карнавал, шуңа күрә без без бүген шул темага сөйләшәбез. Әйдә яңа еллар турында әйтеп үтик әле. Ә, Сездә яңа ел бәйрәме өчен кем җаваплы? Э, күбрәк миңа калса, без Илдар белән икебез җаваплы кебек, э, чөнки безнең гаиләбез зур, Аллага шөкер, әтиләребез, әниләребез, балаларыбыз, энекәшләребез, сеңелкәшләребез, аларның балалары. Шуңа күрә без инде һәрвакыт теге инициаторлар кебек, э, кайда кая барабыз, нишлибез, нәрсә пешерәбез, кайда утырабыз, ну, гомумән, кем чыршы бизи, кем нәрсә эшли, кем каз пешерә, һәрберсенең үз эше бар, һәм без инде икебез менә шуны сөйләшеп. Димәк, вазифаларны бүлеп чыгасыз да, һәр кешенең үз миссиясе. Әйе, шулай кызыграк бит күмәк, күмәк булсаң. Ә менә сезнең яңа ел өстәлендә һәрвакытта да нинди ризык булырга тиеш? Безнең яңа ел өстәлендә инде ул күп еллар традиция, ул каз. Чөнки мин аны ничәдер ел элек, мин истә түгел инде күпме ел булгандыр, бер тапкыр казап килделәр дә һәм э, миңа минем таныш апам Сания апа, менә Гүзәл казны шулай пешереп кара әле, шундый тәмле була дип рецептын гына бер биргән и, пешереп карадым да, мин моны аннан соң э, бер кулинария передачасында төшердем. Соңрак э, сезгә дә килеп, сезнең дә бар бит инде шундый передача. Анда да пешереп караган идек. Гомумән, Гусь по-уразовски дигән исем бирделәр аңа, шуңа күрә шул. Инстаграмда да еш кына чыга ул. Шулаймы? Хаман, хаман әле бар күрәсең. Хаман кешеләр сорыйлар, ничек әле ул Гүзәл, әйт әле рецептын дип. Шуңа күрә безнең каз инде ул э, табында иң көтеп алынган ризыкларның берсе. Ә менә Яңа ел бәйрәме истә калсын өчен нишләргә кирәк? Нинди мөгез чыгарырга кирәк? Әстәгафирулла. Мөгез чыгарасы килми әле шуты бердә. Ну, алайса иң истә калган Яңа ел. Иң истә калган Яңа ел ул инде гомумән без Кыш бабайга барган идек истә. Без әлбәттә үзебезнең йортыбызда булмадык, ә булдык читкәрәк китеп, урман эчендә йорт алып, гаиләләр белән, дуслар белән һәм иртәгесен иртән үк э, чыгып, атларга утырып, Э, бер 5 километр эчкә кереп, урман эчендә Кыш бабайның э, йортына кереп, Кыш бабай шунда көтеп утыра иде. Ул чыннан да могҗиза кебек булды. Мин үз, мин, миңа бөтенесеннән дә күбрәк миңа ошады шикелле ул. Э, шул менә әтиемнең дә, әниемнең дә күпме олы кешеләр, кешеләр кемнәр бар я, алар барысы да менә шушы әйберне бүгенге көнгә кадәр искә төшерәләр. Менә шул хәтлем без әкияттә генә күргән, ишеткән бар мондый әйберне. Ә менә шулай килеп күреп, Моны тоярбыз дип уйламаган идек, дип сөйлиләр инде. Менә бу киләчәк 2020 ел да шундый якты тәэсирләр алып килсен. Киләчәк яңа еллар белән Гүзәл сине дә, тормыш иптәшеңне дә бәйрәм белән. Бәйрәм белән сезне дә, сау-исән булыйк. Күрешик, киләсе ел яхшырак килсен монысына караганда дигән кебек, барлык изге теләкләр белән 20 елга аяк басабыз, Алла бирсә. Рәхмәт. Шуның белән узган елның иң кайнар яңалыклары тәмам. Сезнең белән мин Гөлназ Сәфәрова булдым. Шоу-без йолдызлар турында барысын да белә.